Сейлен Әхмәтова, Хиянәт ашысы. Бірінші кисәк. Оқып бітіріп қолына диплом алған Аиданы башқаладан шақты йырақ болған район үзәгенә эшкә билгеләделәр. Гомерендә бер тапкыр да картадан да күргәне булмаган якларга кайтканда югалып та, каушап та калган иде ул. Озата кайтучы әтисе дә поездда бара-бара арып беткәч, берәр ай эшлә дә кайтырсың. Барсаң барып, кайтсаң кайтып җитеп булмый дип куйган иде. Арып талып билгеләнгән җиргә барып төшкәч, ондагы пычракны, юлсызлыкны да күргәч, әти кешенең тәмам төсе китте. Әйдә, сумкаларыңны да куеп торма, кирип билгеләтеп, килгәнебезне белгертеп чыгабыз да кайтабыз, дип кырт кисте ул. Бәлки, якынрак җир булган булса, яки кайтып киткән булса, Аиданың язмышы да башка борылыш алган булыр иде. Шактый арылган иде шул. Кабат юлга чыгу өчен хәл дә калмаган. Аннан соң бит поездда иртә белән генә була. Станциягә автобуста төнгә 2 тапкыр гына йөри иде. Шулай итеп, телиме, теләмиме, алар кунарга калдылар. Иртәгесен эш тәкъдим итүче мәгариф бүлегенә бардылар. Анда синең ай-ваеңны ишетүче дә, зарыңны, уйларыңны тыңлаучы да булмады. Эштә район үзәгендә үк түгел, биредән 5 чакрым ераклыкта урнашкан авылда икән. Мәктәпкә килеп керүгә, коридор буйлап ияртеп киттеләр дә, үзе укытачак нәниләр, 2-нче, 3-нче класс укучылары янына кертеп тә бастырдылар. Менә ул бәләкәчләргә китәм дип, мин шәһәрдә үстем, авыл пычрагына батасым килми дип аңлатып кара. Сиңа төбәлеп баккан 15 пар күз баштан аяк күзәтеп, үзең белән таныштыруны көтә иде. Мин шәһәрдә тудым, шәһәрдә үстем, мәктәптә русча укыдым, гаиләдә гел татарча сөйләшкәнлектән, татар телендә җитәрлек дәрәҗәдә беләм дип әйтә алам. Бергә укырбыз, бергә тырышырбыз, мине авылыгыз, районыгыз белән таныштырырсыз. Ә мин сезне әйбәт укысагыз, сүземне тыңласагыз, җәйге каникулда башкалага алып барырмын. Укыган мәктәбемне күрсәтермен диде. Авыл өчен ят булган, матур сумка тоткан, шундый үзенчәлекле итеп киенгән укытучы апаларын нәни укучылар бер күрүдә үз иттеләр. Тәнәфестә сырып ук алдылар. Ничек укытып китәсе? Авылга ничек ияләшәсе тынгылык бирмәсә дә, укучылар һәм үзенә ышаныч белдергән кешеләр алдында сер бирергә теләмәде. Җибәргәннәр икән, эшләргә кирәк. Бу бер Аиданың гына язмышы түгел. Группаларындагы 25 кешенең бары тик ишесе генә калада калу бәхетенә иреште. Ә калганнары республиканың төрле почмакларында, авылларында, районнарында. Әтисен ничек озатып калганны хәтерләми дә иде. Бары тик озын авыл урамнары буйлап кайтып, кичен әнисенә шалтыратасы килеп, туган шәһәрен сагынып утырганнары гына хәтерендә сакланган. Яңгырдан соңгы пычраклар кибеп, табигатьнең матурлыгын күзәткәне дә, авылда тынлыкка таң калганы да исендә әле. Уку елы дәвамында 1 елдан китәм дигән уйлар белән йөрсә дә, күрәсең, язмыш аңа юлны биредә салган бугай. 1 елдан да, 10 елдан да китә алмады иде. Гомерлеккә биредә калды. Ничек инде класстагы күзеңә генә карап торган балаларны шит кулларга калдырып, рәхәт тормыш казанына ашкынырга. Беренче кабул итеп алган укучылар, практикаларны санамаганда тәүге тапкыр дәрес биргән классы аңа бик якын иде. Зәңгәр күзле, сапсары чәчле Җәмилә, күз яше атылып чыгарга гына торган юаш малай Марат, әтисенең кырыслыгыннан туеп, иркәләү назларны укытучы апасыннан эзләүче Сәрия. Гомумән, барысы да якын иде аңа. Шушы балаларны укытып чыгарам да, китәм дип эшләп йөргән көннәр бик тиз үтеп китте. Зур класска күчүче кыз һәм малайларны башкалары алмаштырды, ә алар урынына
шундый ук ягымлы Җәмилә, Камилә, Ләйлә, Марат, Айратлар килде. Алары тагын да якынрак тоелды. Шушы укучылардан аерыла алмый йөргән чорда күңелендә мәхәббәт уты кабынды. Аида үзе дә сизмәстән шушы район җиренә бәйләнде дә куйды. Мәхәббәт дигәннәре сорап килми диләр. Дөрес икән. Аида да авылның ветеринария табибына баш аягы белән гашыйк булды. Аның шаян теле дә, шаялыгы да кирәк урында бик гади була белүе кызны егеткә бәйләде дә куйды. Якыннарының мал табибы гомер шәһәргә китмәячәк, авылда калуың бит, төптән уйлау көнмәссеңме? Бар түгелсез бит, үзеңә тиңне сайла әле дигән сүзләрен кылак артыннан гына үткәрде. Хәтта кайберләренә үпкәләде. Булачак иренең дә дипломлы белгеч булуын исбатларга тырышты. Дипломлы кешеләр бит авылда сирәк, үзе дә укыган, белем алуның ни икәнен белгән егет тормыш иткәндә үзен аңлар, терәк булыр дигән ак хыяллар тасмасы иксез-шиксез иде. Бу вакытта Аида татлы хыяллар эчендә яна. Аның өчен Газинур янәшәсендә узган һәр көн зур бәхет булды. Авыл тормышы да, хезмәтенең җаваплылыгы да, хәтта кайнана йортына барып керү дә куркытмады. Эх, бу тиле яшьлек, башка сыймас хыяллар. Туйлар узып, шит гаиләгә килеп кергәч кенә күктән җиргә төште ул. Бөтенләй дә шит мөхит, шит традицияләр. Хәтта гомере буе авылда яшәгән, колхозда эшләгән кешеләрнең сөйләшү рәвешләре дә ул үскән гаиләнекеннән бик күпкә аерыла. Кай вакытларда талашалар бугай дип йөгереп чыккан чакта гап-гади сөйләшүгә тап була иде. Гади авыл кешесенең авыр, бетмәс-төкәнмәс хезмәт белән кырысланган характерына да, вакытыннан алда картайган йөзләренә, кулларына да, үзләрен хасиятләргә аз вакыт калдыруларына да, ял күрмәүләренә дә бик озак ияләште ул. Җитмәсә, уч төбендәге кебек бар нәрсә ачык. Син белгәнче күршең белә, авылга тарала. Акрынлап эшләрнең асылына төшенде. Бакчасына да чыкты, көтүен дә каршы алды, халкын да үз итте. Тик ачы таңнан кичкә кадәр колхоз эшендә булган иреннән генә әллә ни игътибар тоймады. Арадым диюдән кала, матур сүзләр ишетмәде. Әле дә ярый хезмәте кеше арасында, ярый әле эше күңел күтәренкелеге, килер көнгә өмет исти. Шул балаларның уңышларын күреп, алар өчен янып, киеп, сагынуын басып яшәде һәм эшләде. Чөнки туган иенә кайту бик сирәкләгә иде. Ял арасында гына кайтып килеп булмый, каникулларда я юл излеклелеге була, я берәр мөһим конференция куялар. Ара ераклыгы яшәгән сайын үзен сиздерә килде. Ләкин инде уфтанырга да, уйланырга да ул соңга калган иде.